Хәйрле көн Татарстан, хәйрле көн хөрмәтле телевизор караучылар. Мин Эльза Әхмәтҗанова һәм тапшырыбызның иҗат төркеме шушы минутларда безнең белән булган һәрбер тамашачыга матур көн күтәренке кәеф теләп калабыз. Тапшырыбызның бүгенге чыгарылышында сезнең игътибарыгызга Вахит Имамов белән булган әңгәмәне тәкъдим итәбез. Аны журналист Эльза Газизова алып бара. Туры сүзле, кырыс хылыклы Вахит Имамов балачагында кем булырга хыялланды икән? Әңгәмә безнең шушы сораудан башлый әле. Мин беренче класста укырга керәсе елны нигә космоска Юрий Гагарин төште. Һәм бөтен җир шарындагы бөтен малайлар кебек, мин дә әлбәттә космонавт булырга хыяллана башладым. Ләкин бит ул вакытта бер теге малай кешенең аның көн саен үзгәрә. Иртәгә шофер буласы килә, бүген мотоциклист буласы килә, ат таша баса килә. Нинди кызыксына торган малайларның бар, барысы да минем җилкәдән үтте. Язучылык дигән хис соңрак килде. Мин 4нче класста укганда аякны сындырдым. Үй төбәсенә карап көрәргә менгәч, әткә кушка җиңдем. Шунда карап көрәгән вакытта ягылып төштем дә тимергә бәрелеп, аякны сындырдым, гипста яттым. Менә шунда мин яза башладым. Аякны сындырмаган булсам, әле белмим кайчан яза башлаган булыр идем икән. Беренче язган әсәрегез нәрсә турында иде? Беренчесен әнкәй мәҗбүриләп яздырды. 4нче классны бетергән вакытта, безне ул вакытта бер генә укытучы укытты, 4 ел буе башлангыч класста. Бәһиҗә апа менә шуңа башлап әйдә шигырь яз диде. Менә әнкәй мәҗбүр иткәч, беренче дәресләр, беренче хәрефләр никадәр якын ул кешегә. Беренче дәресне бирүче, мәңгегә калу күңелдә дип, менә шундый шигырь яздым. Һәм мин аның реакциясын дип әйтим инде, башка кешеләр ничек моңа мөнәсәбәт, аларның ничек реакциясын шунда күрдем. Башка кешеләр чыгарып китаплар бүләк иттеләр, открыткалар, үзләре чыгып килгән әйберләр, хәтта пионер галстугы бүләк иттеләр. Мин чыгып шушы 3 куплет шигырьне укыдым. Һәм класстагы укытучы гына түгел инде, Бәҗә апа үзе генә түгел, барча кыз да җырлады. Мин шуннан аңладым, сүз кешегә менә шулай тәэсир итә икән ул. Мин бик иртә тарихка кирип киттем. Ничә яшь иде сезгә? Беренче миңа этәргеш биргән әйбер 5нче класста мин укганда. Инде аяқсыны бүткәч, 5нче класста укганда минем апа, үземнең бер туган апа, ул 7нчедә укыйдыр. Класстан тыш уку әдәбият исемлеге биргәннәр. Һәм шуннан ул Салават Юлаев дигән романны алып кайтты, Степан Зловинның русчадан татарчага тәрҗемәсе. Мин аның кулында бу китапны күрдем дә, яшереп тормыйм, шунда ук талап алдым һәм үзем укып чыктым. 2 тәүлек эчендә төнне әзрәк йоклап алдым инде, ләкин 2 тәүлек эчендә укып чыктым. Һәм әлбәттә ул миңа бик нык тәэсир итте. Мин шундук уйлана башладым. Менә мин аны берничек тә хәзер үземдә аңлата алмыйм. Ничек 12 яшьлек малайда шундый хис уянмаган? Ничек менә бу башкортларда бар Салават Юлаев, а татарларда юк? Нишләп безнең Салават Юлаев юк дигән сорау мине зәрлекли башлады. Мин аннан котыла алмадым. Гомер буе котыла алмадым. Аннан инде университетка кирип укый башлагач, кешеләргә әйтми генә, мин группада бер кеше дә белмәде минем шушы Пугачев станциясе белән Салават Юлаев яки татарларның Пугачев явында катнашуы турында китаплар укый башлаганны бер кеше дә белмәде. Мин инде университетта укганда 42 китапны конспектировать итеп, былай гына укып түгел, матурлык өчен, сон өчен укып түгел, дәфтәрләргә күчереп язып, үземә конспект төзеп, геройларны инде аерым список, карательләр, гаскәрләрнең анда ниләр командирларының списокларын төзеп, менә шулай инде җитди әзерләнә башладым. Бер кешегә дә сиздермәенчә. Аннан бу шигырь гомерлеккә әйләнде. Мин инде яңадан университетны бетергәч тә диплом алган елны ук, беренче елны ук шәп киттем архивларда эшләргә, Уфада. Сезнең тарих белән кызыксынуыгыз бу профессиональ шигырьгә әверелде бит инде. Ул кайчан башланды сезнең? Тарих белән җитди шигырьләү шушы университетта укганда ук башланды. Аннан соң университетны бетерүгә
қолға диплом алуға мен енді шет шәһәрләргә архивларда эшләргә чыгып киттем. Архивларда эшләдем. 12 ел буе төрле архивларда йөрдем. Уфадан башлаган идем. Уфа архивыннан Мәскәүдә, Белорецкийда, Уральский, Оренбург, Мәскәү. Бер архивларда калмады. Барысында да шушы Пугачев'ын өйрәндем. Тарих шундай бер, ул торган сайын үзенә, теге сазлыкка үзенә тарта. Аннан ишкынып булмый. Берне белгәннән соң икенче берне беләсе килә башлый. Мен теге үземне бит инде ширләткән әйбер 5нче класстан бирле Салават Юлаев. Үзебезнең татар милләтендә Салават Юлаев кебек 3-4 бригадир. Пугачев гаскәренең генералы дип әйтик. Шундый генераллар барлыгын ачыкладым. Теге безнең татар халкы теге Бәхтияр Канкаев исемен генә ишетеп белә. Берсе шул Бәхтияр Канкаев, икенчесе Канзафар Усаев, Салават Юлаев белән бергә 25 ел буе каторгада булган һәм Салават Юлаев һәлак булган, вафат булганнан соң аны җиргә иңдергән, аның әтисен баштарак Юлай Азналыны җиргә иңдергән кеше Ясин чыгып. Менә аның турында безнең татар милләте гомумән белми. Һәм үзебезнең Яңавыл районыннан чыккан, Ижбулда авылыннан чыккан Ярмөхәмәт Кадермәтов шулай бригадир дәрәҗәсенә, генерал дәрәҗәсенә ия булган. Бирск шәһәре менә бүгенге шуны штурмовой итеп алуда башлап булып йөргән. Аннары безнең Кукмар районының Пшак авылыннан чыккан Мәсәгать Гомәров. Бу исемнәрне бер мин генә түгел, безнең йөзәрләгән тарих фәннәре докторлары белә. Һәм безнең андый батырлар шиксез. Менә мәсәлән теге милли азатлык яуларының башлап булып йөргән Тәрәкәй, аның улы Күчем, Күчемнең улы Акай, Акайның улы Габдрахман. Булар 4 буын. Бер генә җир шарындагы бер генә милләттә дә мондый буын, мондый көрәшчеләр юк. Нишләп безнең милләт нигә аны һәйкәл итеп куймый 4 буынны? Ни өчен тыкрыкларга исем бирмәй? Мин теге юри тыкрык дип. Нигә безнең иң атаклы урамнарга шуның исемен бирмиләр? Вахит әфәнде, менә сез Казан дәүләт университетының журналистика факультетын тәмамлагансыз. Әмма гомерегез буе тарих белән кызыксынасыз. Ни өчен сез тарих факультетына укырга кирмәдегез? Мин мәктәпне тәмамлап, кулга аттестат алган вакытта шушы сорауны һәм шул тәкъдимне миңа мәктәп директоры Галимави Басиров та бирде. Нишләп син журналистикага барасың? Нишләп тарихка бармыйсың? Син бит инде әзер тарихчы дип әйтте. Ләкин миндә бит нидән бәләкәй чактан ук килә торган икенче бер шир бар, язучы булу. Аны инде яшереп булмый иде. Хәзер күзлектән югарылыктан теге инде да Харшамалый оказывается язучы бит ул тарихны өйрәнеп тә тарихчы да буласың, язучы да буласың, икесен бергә кушып куеп була. Ул вакытта мен журналистикага барам, мен язучы буласы килә дим. 10нчы класстан бетергән кеше, безнең Бойсар мәктәбе, Актаныш районының Бойсар мәктәбе, мен беренче булып журналистикага кергән кеше. Ул вакытта бит инде безнең күп кешеләр, авылдан чыккан кешеләр, я Сельхоз институтка керәдер, я укытучылыкка барып керәдер. Әллә нинди бик сайлап торышы гой, белмиләр иде. Университетта укыганда тарих белән дә ширләдем, әлбәттә мин яздым да. Анда нигә безне бит Мөхәммәд Мәгъдиев укытты. Шундый бәхеткә дә ирештек. Һәм мин инде беренче курста ук май айында Мөхәммәд абыйга үземнең беренче повестьны илтеп бирдем. Сез 30-га якын китап авторы, Уты дала тарихи романы өчен Габдулла Тукай премиясын алдыгыз. Әлеге тарихи романны язар өчен сезгә күпме вакыт кирәк булды һәм тормышыгызның менә кайсы этабында ул язылды? Аңа әзерлек бик озак барды. Мин аны яшермим. Мин аның өчен бер ким дигәндә 6-7 ел әзерлек чигенә барды. Аннары шул 40 яшьләр тулганнан соң мин аны яза башладым. Берничә томын мин чыгардым 2000 елда, ул Казан утларында басылып чыкты, 4 санга бүлеп, 4 санда басылып чыкты. Ләкин шуннан соң мин тукталыш ясарга мәҗбүр булдым. Чөнки Казан шәһәренең 1000 еллыгы якынлаша иде. Казан тарихы белән шөгыльләнергә туры килде, тукталып ачыкладым. Иң ачык мисалы 1006 елда Суздаль князьлеге белән Болгар дәүләте үзара таможня хакын түләмәй генә сәүдә итү турында договор төзиләр. Менә бу беренче документ.
Кагазга язылган документ. Россиянын да мындай договор түзгәне булмаган. Болгар дәүләтенең дә мындай күрше дәүләт белән андай кагазга язылган документ түзгәне булмаган. Менә шушы әйберне ачыкладым. Бу тагын бер үстәмә мисал. Минем Казанның нигә 1000 ел элек нигезләнгәненә. Мен шуңа менә шушы әйберләрне өйрәндем. 1931 елдагы ачлыкта ничек ярдәм иткәннәрен 30 баржа икмәкне русларга бүләк итеп җибәргәннәрен безнең болгар ханнары. Менә шушларны өйрәндем дә мин Казан достаны дигән роман яздым. Һәм инде шушыннан соң яңадан кире кайтып Утлы даланы язып бетердем. Утлы дала 12 елда язып бетергәнем, 12 елда тапшырганым мин аны. Ә ничек Утлы дала исеме? Чөнки кешелек тарихы ул күп җиракта сугышлардан тора. Һәм ул берни дә эшләтеп булмый, шушы сугышлар тарихын урап үтеп булмый. Аны кайбер укучылар миңа үпкәләйләр дә. Бу бит синең сугыш тарихы килеп чыккан диләр. Нишлегез? Гел тарих сугыштан тора. Без бит хәзер дә тыныч кына яши белмибез. Хәзер дә тыныч кына яши белмибез. Шуңа күрә нишләп әле 1000 ел элек булган әйберне ул вакытта аеруча гел барысы да күчмә халык. Барысы да күченеп йөри. Дала кирәк, малларны ашатырга дала кирәк. Яшәргә теге әйбәт субуена урнашырга кирәк. Кайсы кабилә килеп урнаша, теге алдарырак. Шунысы өлгер. Ахырда шушы кышлар өчен, шушы малларны ашата торган урыннар өчен бәргечләр белән сугышларга әйләнә. Ул гел шулай барган, кешелек шулай барган. Вахит әфәндем, сез бар тормышыгызны тарихка багышлагансыз. Сез беренче чиратта бит ир, әти кеше, гаиләгә вакыт кала идеме сезнең? Ансын яшәреп булмый, чыннан да гаиләгә вакыт бик җитмәй иде, аеруча яшь вакытта. Мен бит әле менә теге тарихи багаж бит ул хәзер фәлән еллардан соң гына барлыкка килде. Ул бүгенге багаж бит мин шундук ниндидер 2 ел эчендә генә туплый алмадым. 12 ел буе архивларга йөрдем. Хәтта хатында да берсендә йөртеп барган иде. Миннән каласы килмәенчә ул архивна барды да. Мин иртәнге 9-да кирип китәм, кичкә 9-да 15 минутта мине куып чыгаралар. Архивтан шулай гына чыгам. 12 сәгать эшлим. Беренче чорларда менә гаиләнең беренче елларында чынлап та күбрәк бөтен эш хатынның җилкәсендә булды. Аны яшереп торасы. Китаплар саны арткан сайын, теге ниндидер мактаулы исемләр дә килә бит, инде бүләкләр дә килә. Ул да бар минем белән бергә сөенә бит. Чөнки ул аның да өлеше. Минеке генә түгел. Хатын белән шулай. Аннан соң теге ул бит кем баш, кем муен икән теге ачыклау өчен күп кирәкми. Кем сезнең гаиләдә? Гаиләдә әлбәттә хатын муен. Ул кая барасы килә, шунда бара, мин теге подчиненный димим инде. Ләкин хатынның сүзе күбрәк аны искә чыга, аны кыдырысрак була, чөнки мин кызурак канлы. Теге тиз генә хәл итеп куймакчы булам. Ләкин алай булмый бит ул тормышта. Гөлсә апа сезнең классташыгыз да икән. Без мәктәптә бергә укыдык. Ул хәтта теге сөйләсәң көлке һәм гаҗәп. Без бергә спектакльләрдә уйнадык. 9-10 класста укганда. Ул вакытта да конкурслар бар, җырлар конкурслары район күләм. Шунда революцион җырлар җырлап комсомолларга башланган теге дан приказ ему на запад, ей другую сторону дип җырларны бергә җырлап йөрдек. Теге ул минем озатып калучы кыз булып, мен инде армиягә сугышка китә торган җегет булып шулайлар иттереп. Аны ул вакытта уйламадык та, теге безнең арада ниндидер мәхәббәт булыр дип. Сезнең арада мәхәббәт кайчан? Мәхәббәт кайчан булды? 2 ел үткәч. Ул мәктәпне бетереп 2 ел үткәч. Медди институтта укыдыр ул. Мин классташ егет белән аларның хәлен белергә бардым. Һәм шуннан бу бөтенләй икенче кеше булып килеп чыкты. Ул инде ул вакытта мастер спорта полыжым иде. Институтның җыелма командасында ярышып йөри. Бер шәһәрдән бер шәһәргә чаба. Архангельскида ул бүген, бүтән җирдә шулай торып. Ул бөтенләй үзгәргән, ул кызы түгел. Шуннан инде юк. Икенче төрле күз белән карадым. Үз төште, бетте, кинога киттек. Һәм башланды. Ике мәхәббәт җимешегез туган. Ике мәхәббәт җимеше, әле 4 бәләкәй җимешләр бар, оныклар. Менә шу хәзер шулар өчен дип яшибез.
Язучы өчен айрым шартлар кирәкме? Әлбәттә кирәк. Бердән теге күп фатирлы йортта яшәп, андагы тавыштан арынып булмый. Мин бит инде яшәп карадым. Әлбәттә язу өчен дә, иҗат итү өчен дә айрым йортта яшәү кирәк. Мин моңа инде инандым. Язучы кешегә тынычлык кирәк һәм ул бит бер туктаусыз уйланып йөри. Аны кешегә әйтмисең. Мин һәр вакыт уйлап йөрим. Менә кайтып керәсең, хатын белән бергә әйдә су сибәгә дисең. Су сибәсең. 2 сәгать су сибәбез. Анда бит рәхәт. Менә ниндидер әйбер кайдадыр ботак сынып төшкән, кайдадыр анда җиләк чыгып бетмәгән, я кайбер җирдә кабакны яфрагы күбрәк үсеп киткән. Менә бу вакыт йөкләр. Ләкин ул күңелгә рәхәтлек бирә торган бер мизгел. Иң мөһиме безнең менә 4 онок килә. Безгә ничек рәхәт икәнен аңлатып булмый, аларның менә шушы яшел чирәмдә шаугыр килеп уйнаганын, шушы бассейнга суга кирип чыгып, шыпыртап ятуларын безгә карау рәхәт. Менә ул ләззәт. Вахит әфәнде, бүгенге көндә татар әдәбияты ничектер менә җиңеләеп калды дип әйтим инде. Ничектер менә җитди әсәрләр азайды. Менә татар әдәбиятының киләчәген сез ничек күз алыйсыз? Әгәр дә әдәбият булай барса, ул бер мәлне бөтен һәр кешегә дә кызыксыз була башлаячак, чөнки чыннан да җитди әдәбият, җитди әсәрләр бетте. Бик сирәк кеше генә җитди әсәрләр яза. Һәм күбесе җиңел юлдан бара. Яки ул гаилә низагы, ир белән хатын талашы дип әйтимме, анда нәрсәдер бүлешү, ике күрше арасында теге ярыш, кем күбрәк байлык топлый, мотоцикл артыннан машина ала, машинаның аннан крутойрагын ала. Менә шушының ише әсәрләр язмасыннар иде. Ул кирәкми, ул шуп. Алар тарихта калмаячак. Яки анда теге соңарган мәхәббәт, бер-берсен таба алмый йөргән фәләннәр, ширләп больницка ятканда очраша алмый, шуңа күрә очрашу сузылган, шундый сюжетлардан торган әкият. Алар барысы да шуплеккә китәсе әсәр. Алар онытылачак. 15 елдан ул язучыны искә алмаячаклар. Ул бүген укырга һәм ыргытырга. Туры сүзле булугыз сезгә зыян салмыймы? Туры әйткән туганына ярамаган дигән әйтем бар әлбәттә. Кай вакыттадыр, кай бер моментларда мөгаен теге кыйгалактыр. Ләкин минем алай теге башка сугылып, типкесенә калып йөргәнем юк. Аны мен мәсәлән Шаллада яшәгән вакытта безнең шәһәр башлыгы Илдар Халиков белән дә туп-туры сөйләшәдер, хәтта киңәшмәләрдә дә. Ул үзенә мөрәҗәгать итә торган, анда бит бер 150-170 оешма башлыклары утыра. Шундый киңәшмәләрдә итә дә үзе мөрәҗәгать итәдер. Төрле кешеләр бар, төрле җитәкчеләр әйткәне бар. Ләкин бит барыбер инде менә мәдәни җомганы менә хакимиятнең дә ялгышларын күрсәтә торган иттереп мәкаләләр язабыз икән. Безнең берәү дә биткә килеп төкермәй. Безнең гәҗитен ябабыз дип тә куркытмыйлар. Хакимияттә өйрәнде да булар безгә иногда тәнкыйтьтә сугалар, тәнкыйтьләп тә язалар дип алар да кабул итә. Шуңа күрә мин үземнең сөйләгән юлымнан тайпылырга җыенмыйм. Бердән, икенчедән бит мин тарихчы язучы. Мин тарихны язучы кеше. Мин ялган яза алмыйм. Мин аңа хокукым юк. Мин уйлап чыгарып яза алмыйм. Хокукым юк. Шуңа күрә мин нинди булып калганмын. Димәк, шулай яшәячәкмен. Вахит әфәнде, әңгәмәгез өчен бик зур рәхмәт сезгә. Рәхмәт. Бүгенге менә шулар, һәр көнегезне матур уй фикерләрдән генә башлагыз дигән тәкле калып, сезнең белән сау булышабыз. Исән-имин булыгыз.